Чыгышымны Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмов ярты гасыр элек язган сүзләрдән башлыйсым килә. Бер канатың була туган телең, бер канатың була туган җир, кышка гына түгел, кешегә дә канат кирәк була торгандыр. Сен чыннан да илем әкияттәге чабып барган атка охшаган, шушы ике канат бар чагында киләчәккә илем ышанам. Президент юлламасын татарча шигырь белән башлады. Туган тел, туган җир, рухи әхлакый асылларыбыз, гореф-гадәтләр горурлыгыбыз булды һәм булачак ди Рөстәм Миңнеханов. Татарстан күп милләтле Россиянең терәге булган төбәкләрнең берсе. Социаль-икътисади үсеш, ил күләм проектлар, республика программалары халыкның яшәү сыйфатын яхшыртуга юнәлтелгән. Бүгенге шартларда махсус хәрби операция белән бәйле бурычлар беренче планга чыга. Вместе с нашим многонациональным отечеством мы преодолеваем возникающие вызовы. В условиях проведения специальной военной операции в Татарстане слаженно работают все уровни ветви власти, парламентские партии, общественные объединения, выражая однозначную поддержку руководству страны и вооруженным силам Российской Федерации. Для всех нас воссоединение с Российской Федерацией освобожденных Донецкой и Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей стало историческим и долгожданным событием. Мы продемонстрировали всему миру, что обеспечим защиту суверенитета и своих граждан. Вся страна сплотилась вокруг наших доблестных воинов и Верховного главнокомандующего Владимира Владимировича Путина. Ватанны саклау өчен үз гомерләрен биргән хәрбиләрне зал белән бергә искә алдылар. Мы будем всегда помнить подвиг наших героев, их мужество и отвагу. Предлагаю почтить память погибших в ходе специальной военной операции минутой молчания. Өлешчә мобилизация барган шартларда президент хәрбиләрнең гаиләләренә ярдәм күрсәтү мөһимлеген әйтә. Республикада ярдәм янәшә хәрәкәте буенча зур эш алып барыла. Россиягә кушылган төбәкләрдә яшәүчеләргә гуманитар булышлык күрсәтүне дәвам итәргә кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Татарстан активно участвует в восстановительных работах оказания помощи нуждающимся. Существенный вклад в общее дело внесли компании КАМАЗ, Татнефть, Татхимфармпрепараты, Нефис, Газпром Трансгаз Казань, Набережно-Челнинский картонно-бумажный комбинат, Казанский авиационный, Казанские вертолетные заводы и многие другие предприятия. В эту работу вовлечены все наши муниципалитеты. Отдельно хотел бы отметить главу Тетюшского района Рамиса Хатовича Сафиулова, а также предпринимателей из Муслимовского района Ильгиза Закьяновича Исламова. И таких людей в республике много. Хочу поблагодарить всех и каждого за оказываемую помощь. Мы продолжим эту работу. Хәзерге вазгыять бер карасаң гади, әмма төп кыйммәтләр гаилә, балалар, туган җирне ярату, ватанпәрвәрлекне беренче урынга куйды ди президент. Балаларга һәм яшьләргә патриотик һәм рухи әхлакый тәрбия бирү дәүләтнең иң мөһим бурычы. Ватаныбыз иминлеге сагында нәкъ менә киләчәк буыннар торачак. Быел республикада гына түгел, федераль дәрәҗәдә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтәбез. Киләсе елга Казан семинариясенең 300 еллыгы белән бәйле вакыйгалар көтелә. Народы, населяющие Татарстан, обладают богатейшим историко-культурным наследием. Принимая во внимание важность сохранения и укрепления духовных ценностей, возрождение исконных национальных традиций, а также продолжение культурного наследия народов России, объявляю 2023 год в республике годом национальных культур и традиций. Бу нисбәттән гаиләләргә игътибарны арттыру, аерылу очракларын киметү өчен ярдәм күрсәтү кирәклеген ассызыклады президент. Гаилә безнең өчен иң зур байлык. Ул бер-беребезне яратырга, хөрмәт итәргә өйрәтә. Безгә барлык авырлыкларны җиңәргә көч бирә. Нәкъ менә гаиләдә әхлакый һәм рухи кыйммәтләр, милли һәм мәдәни традициялар тапшырыла. Балалык гаиләләргә булышу безнең өчен һәрвакыт мөһим булды һәм булачак. Тормыш сыйфатын яхшыртуның нигезе тотрыклы икътисад. Рөстәм Миңнеханов катлаулы хәлгә карамастан югары күрсәткечләргә ирешкән компанияләргә рәхмәтен җиткерде. Татнефть, Танека, Сибур, ТФНК, Түбәнкама нефтехим, Казаноргсинтез, КАМАЗ, Соллерс, Нәфис, Казан авиация, вертолет, суднолар төзү заводлары, Газпром белән Ростехны ышанычлы партнерларыбыз дип атады. В текущем году
предприятия столкнулись с целым рядом вызовов. Ограничения во внешней торговле, нарушение логистических цепочек, перекрытие доступа к западным технологиям и кредитным ресурсам. Однако, благодаря прочному фундаменту, заложенному в предыдущие годы, бесперебойной работе предприятий и компаний, стабильной работе кредитно-финансовых организаций, реализации национальных проектов, федеральным и региональным мерам поддержки экономика республики оказалась устойчивой к внешним вызовам. Татарстан җитештерүчеләренә шул исәптән сәнәгать мәйданнары аша булышлык күрсәтү бурычы тора. Инженерлык инфраструктурасы булдыру, инвесторлар җәлеп итү буенча эш бара. Вместе с тем, не все муниципальные промышленные парки соответствуют данным критериям. Также мы не видим конкретных результатов работы инвестиционного венчурного фонда и агентства инвестиционного развития по закрепленным промышленным паркам. При этом у нас есть примеры эффективных площадок. Это Химград, Кипмастер, развитие Челны, парк Зеленодольск, парк Сабы, Тюлящий, Алексей, М7 и ряд других наших проектов. Гадәттәгечә юлламада авыл хуҗалыгы тармагына зур игътибар бирелә. Авыл кешесе илне азык-төлек белән тәэмин итү бурычын үти. В целом, в отрасли животноводства необходимо продолжить работу по модернизации ферм с внедрением современных технологий. Строительство кормовых центров на сегодняшний день введено в эксплуатацию 35 таких центров, 18 муниципалитетов. Кормоцентры должны быть в каждом районе. Они обеспечивают качественным кормом агрофирмы и личные подсобные хозяйства. Эта работа выстроена в Кумарском, Сабинском, Атнинском, Мамадышском, Балтасинском, Тюлящинском и Тетюшском районах. Необходимо выстроить системную работу по переработке сельскохозяйственного сырья. Республика шәһәрләрендә ел сайын авыл хуҗалыгы ярмаркалары оештырыла. Авыл халкы безгә кулай бәядән сыйфатлы продукция алып килә. Моның өчен шәһәрдә яшәүчеләр исеменнән зур рәхмәтне белдерәм. Бу эшне дәвам итү мөһим. Бик зур рәхмәт ярмаркалар өчен. Ил күләм проектлар тулы күләмдә тормышка ашырыла, шулай ук 44 республика программасы эшли. 3000-нән артык социаль мәдәни объект төзиләр, төзекләндерәләр. Программаларны тормышка ашырганда беренче чиратта халык фикеренә таянып эш итәргә кирәк, ди президент. Үрнәк итеп безнең ишегалды программасын атый. За 3 года по всей республике уже благоустроено более 3000 дворов. Ишегалларын карап тоту, аларда чисталык һәм тәртип саклау районнарның турыдан-туры бурычы. Без җитәкчеләрдән һәм халыктан әлеге җирләргә сакчыл караш көтеп калабыз. Мөһим өлкә сәламәтлек саклау тармагы. Әниләр һәм бала сәламәтлеге элеккечә өстенлекле юнәлеш булып кала. Киләсе елга әһәмиятле проект заманча перинаталь үзәк ачылачак. Сәламәт яшәү рәвеше алып бару, спорттагы казанышлар, мәгарифтәге бурычлар, сәләтле балалар белән эшләү буларга да тукталды президент. Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе нәтиҗәле эшли. Быел рус теле буенча комиссия булдырылды. Тел белеме бирүне эзлексез итү өчен мәктәпләр һәм югары уку йортларының үзара бәйлешен җайга салу мөһим. Тагын бер бурыч туган телләрне һәм мәдәниятне саклау һәм үстерүгә яшьләрне ныграк җәлеп итү. Мәдәни мирасын саклау да мөһим бурыч. Бу эш өчен президент Минтимер Шәймиевкә рәхмәт әйтте. Татарстанда Яңарыш фонды эшчәнлеге һәм беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев ярдәмендә мирасны саклау өчен күп эш башкарылды. Минтимер Шәймиевна һәм бу мөһим эшкә өлеш кертүчеләргә шул исәптән мәдәният хезмәткәрләренә чын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Республиканың бүгенге казанышлары Татарстанда яшәүчеләрнең уртак эш нәтиҗәсе, ди Рөстәм Миңнеханов. Алдыбызда төрле өлкәләрдә җитди бурычлар тора. Уртак тырышлык белән без аларны үтәп чыга алачакбыз. Без бергә, без булдырабыз. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.